Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Граффити үткәндә калачак мәктәп тукталышындагы җир-асты кичүен тәртипкә китерә башладылар. Бийеклек тормыш мәгънәсе. Мишалы егете Рафис Газизов тау биеклекләрен яулый һәм башкаларны да өйрәтә. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 23 августка Татарстан статистикасы буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25077 очрагы билгеле. Аларның 22014 терелгән, 10-сы узган тәүлектә. Граффити үткәндә калачак мәктәп тукталышындагы җир-асты кичүен тәртипкә китерә башладылар. Чалулар андагы диварларның торышы һәм яктырту начар булуы турында бер генә тапкыр дәгъва белдермәдем. Тулырак мәгълүмат алга таба. Мәктәп тукталышындагы җир-асты кичү юлын ремонтлауны күптән көттеләр. Җирле халык яктырту начар булуга зарланды. Тәүлекнең караңгы вакытында йөрергә куркыныч диделәр алар. Буяулары купкан, граффити белән капланган диварлар якын арада үткәндә калачак. Очень плохо было, все расписано было, ободрано. Не больно это нравится, конечно. Сейчас, если делают ремонт, конечно, будет очень здорово. Вот и думаю, обшивка-то будет или нет. Это потому, да, и крыша будет или нет. Вот в чем вопрос. Потому что это бесполезно. Здесь у нас всегда носится, вся вода сюда бежит. Нет, это всего лишь только покраска будет, но ненадолго, до первой сырости. И потом все снова. Да, все заново, потому что как не поменяют, как не покрасят, отлетает, покраска отходит, штукатурка отходит, все на полу, потом все идешь и несешь домой. Коммуналь хезмәтләр граффитиның бер өлешен буяган инде, әмма эшләр күп әле ди алар. Халык җир-асты юлының түшәмендә дә игътибар итүне сорый. Яңгырлы һава торышында аннан су үтә. Сначала все отшкурили, потом зашпаклевали, а потом грунтовали, штукатурили. Много работы. Вы сами, наверное, посмотрите, что тут не нарисовано. Кошмар. Это, наверное, всего на месяц. Опять нарисуют. Художников много. Пускай родители, бабушки, дедушки объясняют своим подросткам, что нельзя рисовать на общественном месте. Чаллы шәһәрнең башка җир-асты кичүләрендә игътибар итүне сорый. Капиталь ремонт район башкарма комитеты һәм йорт төзүчеләр тукталышында да таләп ителә. Шуңа да билгеләп үтәргә кирәк, ел саен шәһәрдә берничә җир-асты кичүе төзекләндерелә. Проблема төзелеш материаллары сыйфатында түгел ди коммуналчылар. Ә диварны тиз арада бузып, граффити ясаучы вандаллар аркасында килеп чыга. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Үрләр яулый һәм башкаларны да биеклекне яратырга өйрәтә. Чаллы егете Рафис Газизов берничә тапкыр Эльбрусны яуласа да, бу юлын инде башкаларга ярдәм итәргә булган. Ул бер төркем кызлар белән тау биеклегенә күтәрелгән. Ничек итеп тауны яулап була? Алда комплексларсыз шәһәр рубрикасы. Рафис Газизов белеме буенча логист. Һәр вакыт биеклектән куркканга күрә, моның белән көрәшергә булдым ди Чаллылы. Башта аны дусты шөгыльләнергә залга чакыра. Шуннан соң бу хоббига әйләнә. Башкаларны да сәламәт яшәү рәвешенә эндәү башлана, тренер була. Егет бер мизгелдә үз алдына Эльбрусны яклау максатын куя, ә аннары бу эштә башкаларга да ярдәм итә. Все началось с того, что у меня была цель года 4 назад зайти на вершину Эльбруса. Почему такая идея пришла? Скорее всего, потому что я боюсь высоты. Хәзер ул Эльбруска экспедицияләр оештыра. Соңгы тапкыр ул биеклеккә бер төркем кызлар белән менә. Рамзиля пошла на обгон. Аккуратно. Бар да бик җитди. Тау хаталарны кичерми ди Рафис. Һәр күтәрелеш вакытында гадәттән тыш хәлләр министрлыгында төркемне теркәргә, маршрутны билгеләргә, гадәттән тыш хәл булган очракта махсус хезмәтләр кем белән элемтәгә керергә белсен өчен үзеңнең һәм туганнарыңның контактларын калдырырга кирәк. Сколько раз было то, что я уже еду на Эльбрус, там гуляю, либо делаю восхождение, спускаюсь, а родители об этом даже не знают. Потому что, чем меньше они переживают, тем больше я спокойнее. Рюкзакның сыйдырышлыгы 120 литрга якын. Бу якынча 35 килограмм. Анда тиз күтәрелеп булмый. Еш сулата. Кислород җитми. Бу организм өчен бик җитди сынау, ди Рафис Рубисулы. Кислорода очень мало. Очень мало. То есть, если ты здесь за минуту дышишь энное количество раз,
там ты это делаешь 3-4 раза чаще. Тик биеклек яулау һәркемгә дә бирелми дип кисәтә табиблар. Моңа физик яктан гына түгел, психологик яктан да әзер булырга кирәк. Розалия Фахрутдинова, Кирилл Хабзе, яңалыклар. Футбол Милли лигасының 7-нче турында Шалоның КамАЗ футбол клубы үз кырында Балтика 0-1 исәбе белән оттырды. Бердән-бер тупны кунаклар 4-нче минутта кертте. Барлыгы уенны 1395 тамашачы карады. Тур нәтиҗәләре буенча КамАЗ 9-нчы урында тора. Команда активында 11 очко. Автозаводларның киләсе матчы 29 августта узачак. Шалолар үз мәйданнарында Воронежның Факел командасы белән уйнаячак. Наверное, начну опять с благодарности нашим болельщикам. Такую жаркую погоду, да, пришли и отлично поддержали, гнали нас к воротам соперника. Им большое спасибо. Саф табигый һәм тәмле сәламәт туклану өчен Вкусвилл кибетендә бары тик шундый продукция тәкъдим ителгән. Бу сәүдә шелтәре бөтен Россияны һәм хәтта Европаны яулады. Ә хәзер Вкусвилл Чаллыга да килгән. Табигый составлар, төрле продуктлар һәм беренче чиратта кирәкле товарлар. Балалар туклану продуктларынан алып ит эшләнмәләренә кадәр. Шикәрсез десертлар һәм сыйфатлы ингредиентлы ярым фабрикатлар. Сусыл җимешләр, саф яшелчәләр, төрле косметика һәм өй өчен товарлар. Магазин «Вкусвилл» – это магазин для здорового питания. Здесь у нас представлены продукты для любой категории населения, от детей до взрослых. Продукты диабетического питания, продукты для веганов, замороженные продукты, продукты шоковой заморозки, продукты относительно новой нашей линейки «Вкусвилл Айс», которая появилась в наших магазинах сравнительно недавно. Это замороженные десерты, замороженные полуфабрикаты, быстрой разморозки. Беренче сатып алучылар куанып туя алмый. Продуктлар файдалы гына түгел, бик тәмле дә, ә бәяләр яраклы. Я очень рада, что в нашем городе наконец открылся такой классный магазин. Я надеюсь, что он здесь будет работать. Я вот специально уже сегодня пришла второй день поддержать. Вот, обслуживание, конечно, отлично, все очень профессионально. Хочу сказать, я уже попробовала их продукцию, то, что вчера я покупала. Всем очень понравилось. Большой выбор продукции, качество понравилось, потому что приобретаем уже не в первый раз. Необычный ассортимент для наших магазинов, очень расширенный, очень интересный товар. Вкусвилл магазинында бушлай доставка эшли. Сатучылар кадерләп яраклыкны тикшереп, заказны җыярлар һәм 2 сәгать эчендә алып та килерләр. Вкусвилл белән яңалык татып карагыз. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, коронавирусқа каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, чирне туктата алачакбыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.